Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Республикабызның театр сәнгате киң җәмәгатьчелек зур югалту кичерә. Камал театрының легендар артисткасы, Россияның ат казанган Татарстанның халык артисты Найля Гәрәева арабыздан мәңгелеккә, бакый дөньяга күчте. Тамашачы күңеленә йөзләгән образлар белән кирип калган Найля ханым соңгы сулышына кадәр яраткан театрына, тамашачысына тугры булып калды. Бүгінгі тапшыруыбызны Найля Гәрәеваның якты истәлегенә багышлап, 80 елгы уңайнан әзерләнгән тапшыруны кабатлап күрсәтәбез. Хәерле көн, Найля ханым, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Рәхим итегез сезгә менә бу матур чәчәк бәйләмнәрен гүзәл ханымга бүләк итәргә. Юбилейгыз белән сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Рәхим итегез. Рәхмәт, рәхмәт. Бик зур рәхмәт игътибарыгызга. Найля ханым, һәр иртәгезне сез улыгызның шалтыратуыннан башлый дип әйткән идегез үзегез шулай. Бүген Фәрит шалтыраттым үзегезгә. Шалтыратты. Ул шалтыраткач кына мин тыныч кына яши башлыйм. Аның тавышын ишеткәч, аның киңәшләрен гел минем өчен борчыла. Аллага тапшырдык. Көн шуның белән башлана минем. Шуны көтеп торам инде мин. Беренче адымнарын артистка Найля Гәрәева ничек атлады? Менә бу театр сезне ничек каршы алды? Ул вакытта әле 60-нчы еллар, мин әле 2нче курста укыйдым. Мине режиссер Рифкат Бекчентаев «Беренче мәхәббәт» дигән Хайвахитның әсәренә Рахила ролен алды. Менә бу минем театрда беренче чыгышым иде, беренче ролем иде. Шулай итеп, мин аннары укып бетергәч инде тагын эшли башладым. Театрда инде, Аллага шөкер, 60 ел шушы яраткан йортым дип әйтер идем. Театрымда, Аллага шөкер, бүгенге көнгә кадәр эшләп, уйнап, театрда эшләмиләр, театрда яшиләр, театрда уйныйлар. Найля апа, менә беренче мәхәббәт дип әйттегез. Рифкат абый вакытында сезгә язу калдырган шушылай минем акыллы студенткама дип. Әйе. Булачак акыллы артистка дип язган ул минем альбомда. Булачак акыллы артистка. Һәм сез дә шуның белән килешәсез, артист кеше акыллы булырга тиеш дип әйтәсез, шулай бит. Менә бу талант ягыннан караганда, менә бу акыллы артист һәм талантлы артист. Алар икесе бергә бара алалармы? Икесе дә бер-берсен тулыландырырга тиеш. Акыллы әсәрне эшләгәндә, әлбәттә, күп нәрсә акылдан тора. Уйнауда таланттан тора. Менә алар икесе бергә тәңгәл туры килсә, тамашачыга барып җитә синең уйнаган образың, синең катнашкан спектаклең. Халык кабул итә. Сез һәрбер ролегезне дә яратып башкардыгызмы? Яратмыйча рольне башкарып булмый. Шуңа күрә яратып, үзең итеп, җитешмәгән якларында аклап, аңлап, нинди кешесең бу? Ниндирәк роль, ниндирәк образсың бу? Аны әлбәттә яратырга, якынайтырга кирәк үзеңә. Шул вакытта гына җиңеп чыгып. Димәк, артист күпмендер дәрәҗәдә психолог та булырга тиеш булып чыга, шулай бит? Тиеш кенә түгел, булырга тиеш психолог. Психолог, чөнки эшләгән образлар ул вакытта синең яшәвең дә җиңелрәк була, дусларың да күбрәк була. Кешенең язмышы бит үзеннән генә тормый. Кешенең язмышы синең тирә-ягыңда, синең яныңда булган кешеләрен белән бара тормыш. Менә миңа ул яктан бәхет елмайды, минем янымда гел яхшы кешеләр булды. Миңа ярдәм итеп, мине аңлап, минем язмышымны дөрес юлга җибәреп. Мәхәббәт яшәр өчен көч бирә дип әйткән идегез сез бер әңгәмәдә. Тормышта иң кирәкле нәрсә мәхәббәт. Ана булу мәсәлән, аны барыбер мәхәббәт. Ана булу да мәхәббәттән тора. Чөнки мәхәббәттән туа бит бала. Баланың анасы әлбәттә инде мәхәббәт белән яшәргә тиеш. Балага да, туганнарга да, иренә дә, кешеләргә дә
Шул вакытта сине дә яратырлар. Яшәр өчен кеше сине яратырга тиеш бит. Шуңа күрә мәхәббәт ул тормышта төп нигез булып тора. Мин үзем шулай дип уйлыйм. Күп кенә малайлар ролен башкарып дип укыган инде мин берсендә. Әйе, менә бу малайлар ролен башкару сезгә шул ук менә психологик яктан алсак, тормыш иптәшегезнең, улыгызның һәм аныгызның аларның менә холкыларын аңларга, аларның психологиялар аңларга ярдәм иттеме тормышта? Малайларның гомумән табигатен аңларга кирәк. Малайлар, балалар бит инде алар, малайлар дисез бит сез, ирләр түгел. Балалар алар бик табигый, бик үзенчәлеклеләр инде алар. Алар ничек дип әйтим, риясыз, алар инсафлы балалар, алар әле бозылып бетмәгән, алар әле тормышка ул хәтле төпләп аяк басмаган. Малайларны уйнарга гомумән яратадыр инде бик. Нишләптер үзе уйнау ул, менә уйнау бит инде, уйнауга кырылган малайларны уйнау. Бу күбрәк уйнауга кырылган. Менә Азат спектаклендә уйнадым инде малайны инде мин. Шуңа күрә ирләрне аңлау анысы икенче төрле инде. Нәкъ бала кебек алар теге чисталык бар, софлык бар менә. Балада булган. Менә сез әйткән әйбер, менә балаларны бәлки уйнаганга күрәме, балаларны уйнарга яратканга күрәме, мин ирләрдә дә менә шул балалык сыйфатларын яратам, чөнки алар теге чиста, соф, әле тормышка теге бөтенләй бирелмәгән, ни булып, үзе булып яшиләр. Сез искиткеч Гүзәл ханым һәр вакытта да зәвык белән киенәсез һәм минем белгәнемчә бу сезгә нигездән килгән. Ул нигә матурлыкка мөкибән иде. Безнең өйдә бөтен әйбер матур иде. Менә ул үзе тегәдер. Алган әйбергә ниндидер бер матур нәрсә эштәп куядыр ул. Яки ниндидер бер бантик бәйләп, яки ниндидер бер таш нитеп. Менә миңа беренче экзамен театр мәктәбенә экзаменга барганда ул миңа күлмәк теккән иде. Үзе күлмәк теккән иде. Менә төне буе итәген тигезләп, нитеп ул вакытта ситцевый теге клеш күлмәкләр чыккан иде. Әни менә инде мин артистка булгач, гел миңа тырышадыр бурычка булса да әйбер алырга, матур әйбер алырга. Менә гел мине матур киендерәдер, син артистка, син матур киенергә тиеш дип әйтәдер. Мен тәмәни бит акчам юк. Табабыз, акчаны бурычын түләрбез. Ә менә бу әйберне алырга кирәк. Иң беренче чыккан япон свитерлары, иң беренче чыккан итальян туфлилары, иң беренче чыккан эчке ниләре, күлмәкләр. Әни бөтенесен ул вакытта минем әни кинотеатрда эшлидер, кинотеатр Вузовицта. И бөтен кибетчеләр аңа билет театрга, кинога ул вакытта кино бит бикни иде, дефицит иде кинога билет алу. И шунда бөтен кибетчеләр аның дуслары иде. И шул кибеткә килгән яңа әйберләрне гел аңа китерәләр иде. Әни миңа алып, шуларны киендерәдер. Ул вакытта театрда мин киенгән кеше кебек юк иде. Гел шаккаталар иде. Каян син моны алдың? Ничек син моны алдың? Бер заман тун, кәҗә туны бурычка кирип кәҗә туын сатып алды миңа. Әни, син тун киеп йөрергә тиешсең. Ул вакытта әле театрда бер кеше тун кимидер. Ул вакытта не уйныйдыр, касса уйныйдыр. Бурычлар, касса артистлар белән инде менә кемнең чираты җиткәч, шул кешеләрне җыеп, акча җыеп, ул вакытта Равил Шарафиевтан алып торган иде, мин хәтерлим акчаны шул кәҗә туны сатып алыр өчен. Нинди тун инде ул кәҗә булмаган, акча булмаган килеш. Нинди тун инде ул дип миңа шул барыбер биреп, икенче ел инде минем чират иде акча. Шулай итеп, менә әни мине бик зауклы кеше иде ул. Ул минем һәрбер премьерага ниндидер бүләк бирәдер. И шул бүләктә гел язадыр. Я гарәпчә, я русча язадыр. Теләкләр теләп, менә беренче мәхәббәт спектакльнең премьерасына миндә әле менә шундый бер сувенир бар. Ике ир белән бер кыз бийләр. И шунда язылган беренче мәхәббәт премьерасы белән сине балам котлыйм дип. Сәнгатькә тугрылыклы бул. И русча аннары не изменяй искусство дип менә.
Шанасызмы? Менә әнием минем шундый. Мин хәзер Фәриткә дә тырышам премьерга, ниндидер бер премьер белән котлап, ниндидер бер не бүләк итү, истәлекле бер бүләк итәргә дип тырышам. Бер традиция булган инде шулай. Менә әнидән шундый нәрсә зауык калган әнидән. Бер театрда улыгыз белән хезмәт итү. Менә бу ничек? Миңа калса бу бер яктан карасаң зур бәхет кебек, шулай бит. Үз балаң режиссер булу, янәшәңдә үзенең киңәшләрен сез аңа бирә аласыз, ул сезгә бирә ала, шулай бит. Икенче яктан караганда үтә дә ништер тәләпләр арта кебек. Тәләпләр түгел, борчу арта. Шатлык белән бергә борчулы да бар. Менә ничек җигем чыгар, ничек куяр, исән саулыгына булсын. Ул бит әле режиссер эше бит, ул бик катлаулы эш, бик сорый торган кыюлык, батырлык сорый торган эш. Шуңа күрә бер караганда сез дөрес әйттегез, бер караганда әйбәт тә инде, рәхәт тә инде. Икенче яктан аз гына авыррак та. Бер шу ягыда бар инде. Ана кеше бит гел бала өчен борчыла инде. Күз алдында булгач, бергә бер эштә эшләгәч, бигрәк тә күз алдында булгач, бигрәк тә инде бөтен нәрсә ачык күренә, бөтен нәрсә өчен борчыласың. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Иң кирәкле бер исән сау булсын дисең инде. Иң кирәкле бер исән сау булсын. Алла үзен ярдәменнән ташламасын. Мин сезне, сезнең аныгыз кичерәк чакта еш кына музей залларында очрата идем. Мин аны музыка мәктәбенә бирдем иң башта, 5 яшьтән үк йөртә башлады. Музыка мәктәбен бетерде ул. Хәзер ул бөтен нәрсә музыка белән шөгыльләнә, бөтен инструментларда уйный. Менә иң беренче шул булды минем аңа ничек дип әйтим инде игътибарым. Аңа каядыр музыка бит, ул музыка белән шөгыльләнгән кеше дөньяда ул ямсыз була алмый, ул матур була, ул акыллы була. Ул дөньяны музыка кебек кабул итә. Ул бөтенләй икенче төрле кеше була, музыка белән шөгыльләнгән, музыканы яраткан кеше. Аннары инде гомумән мин аңа бармаган җир калмаган иде. Бөтен җиргә аны йөрттем инде. Ул театрга дисеңме, оперный театрга дисеңме, ул циркка дисеңме, ул вот беренче тапкыр монда Кабан күлендә ниләр катерлар йөри башлады бит. Иң беренче шунда мин аны утыртып Кабан күлен йөреп чыктык. Менә хәзер искә төшә инде. Мин анда калмады бармаган әйбер. Бөтен яңалыкларны мин аңа сеңдерәдерим. Һәм әлбәттә гел татарча сөйләшергә тырышам. Onları Tukay nilərin oxuydurum, tuğan yerlərin, Tukay şiirlərin ona. Mənə az gına ol vaxtda mənim ul xatlı teatrda işim yox idi. Mən bütün turmuşumnu ona bağışlagan idim. Gül onun bilan gide yaşadım mən. Mənə çünki özümün balama Fəridkə ol vaxtda ul xatlı ixtibar bulmaydır. Çünki biz aylar boyu gastrollarda jiridik. Ol apalar, əynilər qarıdır onu. Negə lagerlərə jibərədirim, nitədirim. Amında indi mən mənə özümün uluma bir almağan bütün küçümni, bütün ixtibarımni onıma yönelttim. Aytələr bit balanın balası baldan da tatlı dilər. Mənə şul нәрсә qoyadır özünün nəticəsin Allah bilsə verir дип уйлыйм. Siz biləsizmi qaysı яктан да бәхетле? Сезнең өчен махсус рольләр дә бит языла. Шулай бит менә бу. Юк, махсус роль язылган. Менә бу Хәлимә роле ул махсус сезнең өчен түгел? Хәлимә? Ну, bu юбилейга язылган иде. Бабайлар шуагы. Анда махсус миңа язылган иде. Матур роль бит шул. Мин үзем аны сораган идем Илгиздән, мен әйтәм, Илгиз миңа юбилейга шундыйрак менә Диләфрүзгә бер кияү кебек менә шундыйрак бер әсәр мен әйтәм, бабайлар бер дүрт бабай артыннан җырсын әле дип, шундыйрак дип киңәш биргән идем. И шуны ул Аллага шөкер, аңа бик зур рәхмәт. Шуны инде төпләп, нитеп миңа ничектер игътибарлы булып, шул әсәрне миңа багышлады инде. Иң кадерлесе минем белән бергә иҗат иткән, минем чор бергә эшләгән чор артистларым, шул ук инде Ринат Таҗи, Азгар Шакиров, Равил Шарафиев, Дунаев, Наил Дунаев. Алар минем бергә, без бергә театрда гомер иҗат иткән кешеләр бит без. Менә шуның белән миңа кадерле ул. Исән сау булыйк, бу яшькә җитеп театрда уйнау, ул бик зур бәхет. Бик бу яшькә җитү, ул үзе зур бәхет, Ходай тарафыннан миңа биргән бик зур бәхет.
һәм дә ки без бергә Ринат та, Рауил да, безгә дә барыбыз да бергә театрда әле эшләп уйнап ятабыз әле. Үзем сайлаган юлны җиңеп чыктым. Мин канәгать үзем, Аллага шөкер. Ул үзе зур бәхет, үзеңне бу тормышта табу, үзеңне югалтмау, үзең булып калу, ул бик зур нәрсә бу тормышта. Бик зур бәхет. Безгә менә бүген бәхет булды сез белән очрашу. Бик зур рәхмәт сезгә бу әңгәмәгез өчен. Тормыш авыр булуга да карамастан менә ризалык бирдегез безнең белән шулай әңгәмә кырга. Без сезгә чын күңелдән озын гомер сәламәтлек телибез. Мин дә сезгә, миңа шундый игътибарлы булуыгыз, миңа вакыт табып шулай белән кешеләр белән бергә килеп, минем бәйрәмемне уртаклашу, минем өчен бу бик зур, үзе бер зур бәхет. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Исән саулыкны эшләгез. Безнең татар телевидениесе яшәсен. Менә сезнең кебек кешеләр күтәрсен ул мине, миллилек, татарлык, үзебезнең телебезне сакларга. Бу сезнең өлешегез дә. Шуңа күрә сабырлык белән, тынычлык белән кадереңне белсеннәр, эшләгән эшегезнең нәтиҗәсе булсын. Барыбыз да исән сау булып, сынауларны үтәргә насыйп булсын. Наилә Гәрәеваның исеме татар театр сәнгате тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Без исә иҗатын яратучылар аңа булган ихтирамыбызны күңелләребездә иң җылы хисләр белән сакларбыз. Исән, имин булып.